Как говорится, когда мы все вместе, мы непобедимы. Слава России! Бүгінгі күнде еліміздегі вазғият күпмедер дәрежеде халыққа бірләшергә ярдәм итте. Фронтқа ярдәм итәргә теләгән һәркемдә хәрбиләргә гуманитар ярдәм җибәрергә тырыша. Күкмаралылар да бу игелекле эштән читтә калмыйлар. 20 на выезд в эту зону СВО. Махсус хәрби операция зонасына 21 тапкыр бардык. Шул вакыт аралыгында 5 автомобильчә 300 тонна гуманитар ярдәм, 2 Нива машинасы һәм 2 ВАЗ-буханка җибәрелде. Аларның барысы да солдатларыбызга барып җитте. Гуманитар ярдәм җибәрүдән тыш районда хәйрия чаралары да актив үткәрелә. Билетлар сатудан кергән акчага медицина кирәк-яраклары, төрле препаратлар һәм беренче ярдәм әйберләре сатып алына. Менделеевск шәһәреннән килгән Виват Шурави иҗат төркеме белән берлектә Кукмарада шундый чираттагы концерт узды. Благотворительными концертами мы занимаемся уже с июня 2022 года. Хәйрия концертлары белән без 2022 елның июненнән бирле шөгыльләнәбез. 10 тапкырга якын махсус хәрби операция зонасында булдык. Анда безнең хәрбиләргә һәм госпитальләргә ярдәм итәбез. Бу концертны үткәрүне мөһим дип саныйм, чөнки бердәм булсак күпкә җиңелрәк. Концерт вакытында махсус хәрби операция башланганнан бирле ярдәм итүдән чикләшмәгән Кукмара районы оешмалары, берләшмәләре һәм халкы бүләкләнде. Мондый патриот ярдәмчеләр арасында көмеш яшь волонтерлары да бар. Алар олы яшьтә булуларына карамастан актив рәвештә маскировка шелтәрләре үрәләр, токмач әзерлиләр һәм башка гуманитар ярдәм җибәрәләр. Когда бы нас не пригласили, боевой брат, мы всегда стараемся помочь. Безнең кызлар ярдәм итүдә бик актив катнашалар. Сугышчан кардәшлек безгә мөрәҗәгать итсә, без һәрвакыт риза. Бүгенге хәйрия концертына килгән кешеләрнең барысы да мөмкин кадәр ярдәм күрсәтәчәк. Тиздән җиңү безнең якта булыр дип ышанам. Солдатларга гына түгел, әле безнең яныбызда утырган балаларга, халыкка бик ярдәм итә. Халык та бит солдатларга ярдәм итә инде. Бар көче белән, соңгы көче белән булса да ул солдатларга ярдәм итә. Хәзерге вакытта махсус хәрби операция зонасына ашыгыч рәвештә термокиемнәр кирәк. Шулай ук блиндаж шәмнәрен җибәрү дә актуаль санала. Җирле волонтерлар һәм районның ярдәм итәргә әзер булган кешеләре билгеләп үткәнчә, алар һәрвакыт булышып торырга әзер. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары.